Башка башкортлар, мимимишни мишарлар һәм тра-та-та татарлар. Син Башкортстаннан? Так. Акбар Салават. Но Татарлар алга. Пентагон сайтын взламывать итәләр. Тукта, нинди җир белән взламать итәргә була микән? Бу эфирга керәчәкме безнең сөйләп? Әлбәттә. Хөрмәтле тамашачылар, шәбәкә итегез. һәм без чыгабыз шул вакытта. Фирдус Тимаевка кайнар сәлам. Кичкенә генә секрет. Ничек булай татарча секрет? Сер. Серне ачам. Аскарак төшә. Минем йөзем капланып бара. Азакта менә булай. Ассаламу алейкум җәмәгать. Бүген без автор башкаручы Гүзәлиядә кунакта. Җәмәгать, бүген ул үзенең иҗатташ дусларын җыя. Җыйды инде. Карыйбыз. Гүзәлия ханым үзе. Мин үзем. Кемнәр барсың монда? Монда безнең шундый шәп, күркәм кешеләр, шәхесләр менә бер рәдиф Үзең тора. Нинди матур, талантлы, тәҗрибәле егетебез. Мин монда карап торам, сезнең монда мишарлар коллегиясе кебегрәк җыелды. Юкмы соң? Мишар артистлары коллегиясе юк. Мин аерып тормыйм. Сез борчылмагыз, әйме? Юк, монда башкортлар да бар. Монда Хамыгыз. Сәлам. Бигрәк матур яңгыр бит. Башка башкортлар, мимимишни мишарлар һәм тра-та-та татарлар. Шәп яңгырый. Бүген менә Шәбәкәй дигән дуэт Башкортстаннан. Башка башкортлар, башкачарак башкарырлар безнең башкачарак җырыбызны. Аннары Башкортстаннан тагын бер егет рэпер киләчәк. Зигазинский исемле. Яңа исем. Зигазинский? Әйе. МС Зигазинский? Әйе. Почти Нурминский. Оказывается, рэпер булыр өчен просто ски гына кушарга кирәк. Әйе. Mesela Робертский, Гүзәлиянский тоже. Ская. Гүзәлиянская. Почти Крупская. Бүген дөрестән дә бик зур матур чара. Гүзәлиянең концерты. Менә мишәрләр, башкортлар, татарлар һәм Роберт. Әйдә лозунг ясыйбыз шундый теге. Бәлкем син бит азнакай ягына түгелсең. Син почти с нами бер границада бит инде. 81 килограмм Аксубай егете. Азнакай белән Аксубайны бутады. Закрыли тему. Син Башкортстаннан? Так. Акбар Салават. Но Бүгенге чара без инде берләштерә татарларны да, мишәрләрне дә, башкортларны да без бөтенебез бер милләт дип әйтсәм буладыр бит инде. Фирдус Тимаевка кайнар сәлам. Татарлар алга. Татарлар алга, мишәрләр вперед дип ни өчендер шулай кычкырыла. Син ишеткәнең бармы? Аскарак төшә. Минем йөзем капланып бара. Азакта менә булай. Бу эфирга керәчәкме безнең сөйләп? Әлбәттә. Сез монда нинди җилләр белән килеп эләктегез? Шыпырт әйтсәгез дә була, каты итеп әйтсәгез дә була, чөнки монда аны оештыручысы монда инде, сез үзегез әйтегез. Беренчедән без монда килүебезгә, мәсәлән, бу Брас ресторанында без чыгышлар ясаган бар иде. Икенчедән Казан шәһәрендә безнең өчен чыгыш ясау, безнең Казан тамашачылары белән тагын да якыннан күрешү дигән. Өченчесеннән әлбәттә безнең инде Гүзәлиябезнең әлбәттә biz аны бик хөрмәт итәбез. Аның җырлары безнең репертуарда 50% дисәк бер дә ялгышмаспыз. 50% дисәк ялгышмаспыз, потому что киләсе программаларда да аның җырлары бик күп, шуңа без аны хөрмәт итәбез. Ул Мәскәүдә булса да без барабыз, Казанда булса да барабыз. Шуннан да инде без Гүзәлияне хөрмәт итәбез, яратабыз. Без инде Башкортстан халкының тоже бик ярата. Һәм дә инде biz 2 ел элек үзебезнең программабызга, без бит Башкортстан буенча бөтен төрле шәһәрләрендә йөрибез, гастрольләребез белән. Без инде аны махсус кунак итеп чакырдык һәм дә инде халык аны бик ярата, хөрмәт итә, танып торалар. Теге бөтен җирләрен яратып җырлыйбыз. Рәхмәт аңарга. Кара күпме Робертлар? Шәмс. Карагыз, юксыннан да бик күп Робертлар. Әйбәт, мин трио бит инде. Ике Роберт арасында басыйм әле. Робертлар нинди ул? Әлбәттә инде без барыбыз да бөтен Робертлар гади һәм матур тавышлы, әлбәттә. Бик. Бик матур тавышлы. Дөрес сөйлим әйтәме? Бик матур, бик. Аңлатып бирегез әле. Бу нәрсәне аңлатасың? Шәп. Тукта, үзем, башта үземчә. Шәп, окей. Берсе. Икенчесе вариант безнеңчә Башкортстанда Шәбәкәйне алкышларны Шәбәкәй дип әйтәләр. Хөрмәтле тамашачылар, Шәбәкәй итегез. Һәм без чыгабыз шул вакытта.
Сіз ғұммен қашан барлыққа келдіңіз сіздің түркіміңіз? Біз мен 96 жылда тудым. Әйе. Мында процесс, мында Пентагон сайтын взламывать етелер. Біздің хакер Тоқта, нендей жер білем взламать етерге бола ма екен? Манир Рахмаев, Амин Алияш. Че, братан, правда, что говорят, что про тебя? Братан, правда говорят, что ты взял этого, как, Джек Стерьер? Болат өзіне айталды, Джек Рассел Терьер. Жалею, жалемим вообще олғаныма. Бик актив, позитив. Сенің құлқыңа тура келе ме? Міне шундай жоқ, міне актив. Планда келесі, міне бұл ой азағында, оның білән уже урамға шығып, уже егіріге, марафонға әзірленерге ала бір сайы. Марафонға әзірленесің? Хайр еліне марафон, Қазан марафонын егірем. Спорт білән шығылына, біз бүтінігізге спорт шығылануымны тілеп қолам. Очень крутая собака. Вот у меня уже царапина раз. Сіз көресіз ме? Нендей шибер көрелер шибер ханым Гүлназ Сираева өзі жыршығына түгіл, ол біздің хатта блогерда. Мен дұрыс айтамын. Дұрыс. Чөнки мен сіздің артан көз әтіп барам. Демек шулай. Гүзәлия белән сезне нәрсәләр бәйли? Бір уртак жырыбыз бәйли. Бір. Әлегә бір генә. Шуннан да бір? Шуннан да бір генә әле. Әйе. Гүзәлия икәү өчәү кирәк. Әйе, бу хатаны төзәтергә кирәк. Тиз арада. Ниндидер тормышка караш бер төрлерәктер инде. Чөнки без иҗаттан тышта аралашабыз, теге бер-беребезнең туган көннәренә ирешәбез. Туган көн генә түгел, мондый теге гади көнне дә күрешеп, чәй, кахва эчәргә мөмкинбез. Шуңа күрә тормышка караш төрле булса, мондый хәл булмасын. Шуңа күрә ничектер туры киләдер инде карашларыбыз. Ты что, за мной ходишь? Ты минем артан ересеңме? Сейчас кого-нибудь найдем. Таныш булыгыз. Ләйсән Ветрова. Сіз қартаймысыз бит. Мен сізге қарайым да, менә 2003-тә менә неше күрдем мен шулай сізді, әйме? Сіз шундай булып калдыгыз. Менә шу 2003 елдан бирле холодильникка ябып куйганнар, бала табырагына чыгаралар да яңадан ябып куялар. Бала табырга чыгаралар да яңадан ябып куялар. Калган вакытта шуңа күрәдер ул. Себердәгеләр гел яшь торалар бит. Холодильникта яшәргә кирәк икән. Картаясы килми. Яшикләр булып торганда гомумән картаясы килми. Нишләп йөрисез сез монда? Нәрсәләр кыландырасыз сез монда? Һәм дә инде кем янына килдегез? Кунакка чакырды бүген Гүзәлия. Һәм бүгенге кичәдә матур итеп Алла бирсә Гүзәлиянең 3 яңа җырын башкарачакбыз. Премьера? Премьера түгел, ул хәзер интернет челтәрләрендә дөнья күрде. Аллага шөкер, бик тиздән кичкенә генә секрет. Ничек булай татарча секрет? Серен ачам. Бик тиздән яңа клип дөнья күрәчәк. Кайда дигән җырыма. Һәм бик тиздән тагын бер яңа клип төшерәбез. Инде дуэт Роберт Ямгуров белән. Монда. Әйе. Кешегә әйтмәгез ток. Вообще так молодец. Гел орттан барам. Мен күрәсезме, яңадан яңа яшь егетләр янына килеп барам шуңа. Вот аның тәэсире бардыр. Әйе, менә шундый яшь егетләр белән җырланга күрә бу специально кашыра бу. Специально. Хәтта мин дә белмим аны турыда. Мин теге на всякий случай микрофонны үзем белән тотам инде. Саубулашкан икән, тамырка саубул. Тамырка саубул. Ләйсән апа.